Бүгін жұмға 15 май эфирда Соба телевидениесі. Отна информацион программасы студиясында мен Райля Галявина эшлейм. Хайырлы кеш, еңілік шығарылышыбызның мөһим темалары турында қысқаша. Шәшәкле 9 май бейік жеңінің 75 жыллығын райондаш батырларыбызны минут тынлық белән искә алып, хайкәлләргә шәшәкләр салдык. Районыбыз егенчеләре шәшү кампаниясын төгәлләү алдында. 47 ел бергә янәшә. Байлар сабасыннан Самариннар гаиләсе тормыш серләре белән бүлешә. Бүген 15 майда халыкара гаилә көне билгеләп үтелә. Хәзер бүгенге көннең төп темасы турында. Район үзәк шифаханәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, районыбызда COVID-19 чире белән авыручы 37 кеше теркәлгән. Шуларның 6-сы Казан шәһәр шифаханәсендә дәвалана. 8 кеше терелгән. Вирус йөртүчеләр белән контактта булучы 103 кеше күзәтү астында. Бүгенге көндә чит илләрдән кайткан кешеләр юк. Ә безнең Саба районына Россия Федерациясының башка өлкәләреннән килгән 24 кеше исәптә тора. Коронавирус билгеләре күзәтелгән очракта бу югары температура, тамак авырту билгеләре булганда участок табибына яисә 235-40 телефоны буенча регистратурага хәбәр итүләре сорала. Шулай ук гигиена таләпләрен катгый үтәү, маска, перчатка киеп йөрү таләп ителә. Быйык җиңү көне. Нәк 75 ел элек илебезне, аның халкын 5 ел канлы көннәр эчендә яшәткән фашист Германияны Советлар Союзы тармар итте. 75 ел илебез халкы бу шатлыклы вакыйганы билгеләп үтә. Дөрес, илдә, дөньяда пандемия булу сәбәпле быелгы данлы җиңүнең юбилей көне башка шартларда без күнеккән халык демонстрациясе итеп түгел, саклану чараларын истә тотып, искә алу, билгесез солдат һәйкәленә һәм тыл ветераннары стелласына чәчәк салу белән билгеләп үтелде. Юбилей елына билгесез солдат һәйкәле, сугышта һәлак булган райондашларыбыз истәлеген саклаучы монумент һәм районыбызның 4 Советлар Союзы героин халык хәтерендә яшәтүче бюстлар да өр-яңадан торгызылды. Алар бүген мәгърур булып халкыбызның ямьле тормышта яшәүләренә гүя дан җырлый. Үзәк мәйданда һәркемгә таныш көй яңгырый. Ул бөек ватан сугышында ятып калганнарның тылда авыр хезмәттә җиңү көнен якынайткан әби-бабаларыбызның рухын безнең янга кайтарган кебек. Менә дулкынландыргыч минутлар. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов билгесез солдат һәйкәленә әкрен генә тыныч кына йоклаган сугыш каһарманнарын гүя уятмаска теләгәндәй кызыл чәчәкләр бәйләмен салды. Ул аларга бу якты тыныч тормышыбыз өчен күңеленнән рәхмәтләрен ирештерде. Һәйкәлгә тыл ветераннары стелласына чәчәкне билгеле бер дистанция саклап районыбызда эшләүче оешма предприятие җитәкчеләре дә салды. Закирҗан Бикмөхәммәтовның да бүген күңеле ветераннарыбызга карата рәхмәт сүзләре белән тула. Аның үзенең әтисе дә сугыш кырларын кичеп кайткан. Бәйрәм белән бүген безнең иң олы көнебез, сугыш биткәнгә 75 ел. Инде ветераннарыбыз, сугыш ветераннарыбыз безнең шушы улуг бәйрәмгә килеп җитә алмадылар, алар күбесе инде китеп бардылар. Сугышта калганнары дагы һәм кайтып яшәгәннәр дә инде китеп бардылар. Минем үземнең әтием дәген 1942 елда 17 яшьтә китеп барган сугышка һәм ул 7 ел сугышкан 49 елга хәтлек. Ул сугыштагы караганда сугыштан соңгы еллар авыррак булды ди. Чөнки сугыштан соң бит инде бөтен внимание бирелде торгызуга, алар анда ашы туклы йөргәннәр һәм менә 7 ел үзенең гомерен биргән һәм бик 75 еллыкка ул килеп җитә алмады, мәрхүм булды моннан 4 ел элек. Барлык ветераннарны котлыйбыз. Барсындагы шушы улуг бәйрәм белән 75 ел белән инде сугыш биткәнгә. Дөньяларыбыз тыныч булсын, сугыш афәтләре безне бүтән борчымасын. Ул бары тик безгә авырлык кына китерә. Менә бүгенге кояш ничек балкып тора, тормышыбыз һәрвакыт шулай балкып торсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Чәчәк салуда Саба район суды хөкемдары Дамир Сабиров та бар иде. Менә нинди якты кояшлы көн бүген. Мин барлык ветераннарны, бөтен райондашларны, бөтен Татарстан халкын шушы зур бәйрәм белән котларым. Аларга саулык, сәламәтлек телим. Исән имин булсын. Дөньябыз, күк йөзебез һәрвакыт ачык булсын, имин булсын. Шул рәхмәт барлык ветераннарга, безне өчен менә шушы бүгенге көндә шушы матур тормышта яшибез икән. Без бәхетлебез, рәхмәтлебез шушы сугыш кырында булган барлык сугышта катнашучыларга, тыл ветераннарына, шушы дөнья сугыштан соң дөньяны
шушы илне күтәрүдә хезмәте куйган кешеләргә барсына да рәхмәт. Саба җирлеге буенча Бөек Ватан сугышына 2000-нән артык ир-ат киткән, әмма аларның яртысыннан әзрәге генә кире якыннары туган җиренә кайту бәхетенә ирешкән. Барлык Саба шәһәр җирлеге территориясендә яшәүче һәм район территориясендә яшәүче барлык гражданнарны шушы Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан зур бәйрәмебез белән чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Аларга исәнлек, саулык, тазалык, байлык, авыртмыйча тигезлектә бәхетле тормышта гомер итүләрен теләп каласы килә. Дөрестән дә безнең Саба шәһәр җирлеге буенча 41-45 елларда 2000-нән артык гражданнарыбыз сугышта катнаша, шуның яртысыннан кимерәге әйләнеп кайту хөрмәтенә ия була. Менә хәзер инде безнең Саба шәһәр җирлеге территориясендә сугышта катнашучылар инде 3 елдан артык, менә 3 ел булды инде соңгы сугышта катнашучыбыз бакыйлыкка күчкәнгә. Шуңа күрә безнең инде аяныч безнең шәһәр җирлегендә сугышта катнашучы ветераннарыбыз калмады дип әйтәсе килә. Аның тыл хатыннарына, аннары тыл ветераннарына шулай ук исәнлек, саулык, тазалык, байлык теләп каласы килә. Алдагы тормышларында дагы бергә эшләп яшәргә язсын дигән өметтә каласы килә. Аларга тыныч, картлык, тигез бәхетләр теләп калам. Барыгызны да бәйрәм белән исәнлектә, саулыкта күрешеп яшәргә язсын. Инде исән булган ветераннарыбыз сафыда сирәгәя. Алар хәзер район буенча бары 8 генә калды. Ләкин аларның кылган каһарманлыгы хәзерге һәм киләчәк буыннар күңеленнән мәңге җуелмас. Шәмәрдән тимер юл станциясы сугыш елларында фронт белән тыл арасын тоташтыручы күп бер ролен үти. Нәкъ менә биредә шушы хатирәләрне саклап, хәзер җиңү паркы булдырылды. Хәрби техникалар, стелла, сугышчан авылдашларның исемнәре язылган хезмәтләр каршында һәркем үзенә бай мәгълүмат туплый ала. Шушында җиңү бәйрәмнәрен шәмәрдәнлеләр тантаналы шартларда каршылыйлар иде. Быел инде ул үтә тыйнак формада узды. 9 май иртәсендә Шәмәрдәннең җиңү паркында җирлекнең төрле оешмалары җитәкчеләре генә җыелды. Кулларындагы кызыл чәчәкләр җиңү китергән каһарман авылдашларга тирән хөрмәт, рәхмәт билгесе. Алар аны обелискка салдылар. Район башлыгы Рәис Минханов та биредә булып, шәмәрдәнлеләргә рәхмәтен әйтте. Тыныч, имин көннәрдә яшәп, җиңү тантаналарын зурлап уздыру бәхетләре насыйп булуын теләде. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев авылдашларын 9 май җиңү бәйрәме белән котлый. Бүген көндә авырту сәбәбе булгач, менә халыкны җыймадык инде, ләкин һәрберсенең истәлектә бу бер бәйрәм инде. Безнең истә тора шушы без ветераннарыбыз. Менә үзегез күрәсез, безнең стелла бар инде. Менә 580 фамилия анда безнең куелган. Бу безнең инде кайтканнар белән, үлгәннәр белән бергәләп инде. Һәм менә бүген көндә без таратабыз бүләкләр. Рәис Нургалич исеменнән, Рөстәм Нургаличның открыткасын. Менә андый кеше безнең 54 бүген көндә. 2 участник войны. И менә 52 инде труженик тылы. Аларга бөтенсенә телим инде исән сау, сәламәтлек. Иң кечкенәсенә анда 88 яшаган, иң кечкенәсенә. Иң олысына менә быел тула инде 100 яшь ала бирсә. Алар бик күп күргән кешеләр инде. Күп хәсрәтләр күргәннәр, һәм инде менә бүген көндә шайсан сау торалар. Мин уйлыйм инде менә үзебезнең халыкка әйтеп инде, Шәмәрдән халкына әйтеп инде, бу бәйрәмне бары үткәрәбез. Планнар бик зур иде, матур итеп үткәрергә. Но безнең үзебезнең Шәмәрдән истәлекле 3 сентябрь дигән урамыбызда бар мәйтәм. Шул көнне маш үтеп тә китер. Бәйрәмнәр бетәгезне. Шәмәрдән авыл җирлегендә бүген сугышның тере шаһитләре 2 ветеран яши. Биктимир Ибраһимов һәм Фәтхрахман Фәйзрахманов якыннары тәрбиясендә бәхетле картлыкларын каршылыйлар. Шәмәрдән ветераннар советы рәисе Минҗихан Галиеваны бүген айруча дулкынландыргыч хисләр били. Аның да әтисе Әхмәдулла Ибатуллин утлы еллар шаһиты. 1943 елда яу кырыннан яраланып кайта. Сугыш китергән әрнүле яралар аны гомер буе бимазалап яши. 71 яшендә шулар тәэсирендә күзләрен йома. Бүген кызы Минҗихан апа хатирәләрен безнең белән дә уртаклашты. Минем әти Ибатуллин Әхмәдулла Ибатуллович сугышта Ленинград блокадасында калган, шунда хезмәт иткән. 2 ел ярым хезмәттән соң раненый булган. Безгә инде бәләкәй булсак та без сөйлидре. Ул сугыш афәтләрен күргән насыйп булмасын балалар. Бер кисәк ипи тауып, җыгылып, бузлы ипигә сыртынып җыгылгач, шуны бөтенебез сура ашыйбыз, авыз кырыйларыбыздан
Onlar ағадыры еді. Біз міне олай бірлеріні өзіміздің ұнықларға да сөйлейм, балаларға да сөйлеп өстірдім. Ленинградта қызмет етіп, соғыштан исән қалған кіші бигез болған. Сталин грамотлары бар ен. Ол афатлар бүтін бір кімге де көрген асып болмасын. Мұндай қазіргі мотор етіп, біз яшау бізге, ұнықларымызға, шушы соғышлардан жеңіп қайтқан кішілерге дан. Рәхмәт. Шәмәрдән тимер юлы сугыш елларында солдатларны озатып, яралыларны каршы алып торучы, шул ук вакытта барысы да фронт өчен булган кирәк-яракларны ике арада йөртүче мөһим тарихи урын. Бүген биредән поездлар әкрен генә шау-шуларсыз уздылар. Җиңү паркында да тынычлык тантана итте. Бу тынлыкта тавыш көчәйткечтән горур исемнәр яңгыравы гына ишетелеп торды. Бөек җиңүнең 75 елгы көнендә сугышка киткән һәр шәмәрдәннең исеме яңгырады. Бу исемнәр кайтавазы авыл өстенә таралды. Һәйкәл булып баса җиңүчеләр, һәйкәл булып баса батырлар. Ә батырлар ике тапкыр үлми. Җирдә алар мәңге балкырлар. 2020 елның 9 май көне Киек авылы халкы өчен тарихи мизгелле бәйрәм булып калыр. Бәйрәм иртәсендә биредә җиңүнең 75 еллыгы уңае белән стелла ачылды. Ул авыл үзәгендә мәдәният йорты ишек алдына төзелә. Авылда моңарчы яу кырында булганнарны искә алып торучы истәлек урыны булмый. Быелгы юбилей елында якты хыялларын тормышка ашыру бәхете насыйп була менә аларга. Бу мәртәбәле эшкә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты райондашыбыз Марат Галиев алына. Аның ярдәме теләктәшлеге белән 10 көн эчендә авыл уртасында сугыш күргән көеклеләр исемлеге язылган стелла әзер була. Ол тасбаларны кисәргә район башлыгы Рәис Миннеханов та килде. Ул авыл халкы райондашлар исеменнән Марат Галиевка рәхмәт хатын тапшырды. Стелла каршына чәчәкләр салды. Марат Галиев һәм аның көчле командасының эшләре собаларга яхшы таныш. Иң мөһиме, ул ирешелгәннәр белән генә тукталмый. Аның изге эшләре дәвамлы булуы белән бу кешегә хөрмәт хисе уята. Праздник, в первую очередь, хочу поздравить всех ветеранов, вообще всех людей с этим праздником, который нас объединяет, который сплочает, дает нам возможность двигаться дальше. Благодаря этой победе мы все сегодняшний день живем и работаем, учимся, рождаем детей, растем. Это у нас 4-й памятник уже в Сабинском районе. Такая традиция, каждый год мы открываем мемориалы и в честь дань отдаем нашим предкам, кто защитил, дал нам возможность, и ввели такое новшество. Мы обязательно в памятниках указываем не только тех, кто погиб во время Великой Отечественной войны, но и тех, кто воевал, те, кто пришел живой, но, к сожалению, сейчас их с нами нет, и тот, кто отдал свою жизнь, и те, кто пришел и дальше восстанавливал нашу Родину. Так что вот стараемся их имена тоже увековечить, отдать, так сказать, дань. Ну, еще раз хочу закончить слова на сегодняшний с поздравлением всех ветеранов. От всего сердца благодарю, желаю им крепкого здоровья, и всех людей, кто сейчас в связи с этим коронавирусом сидит дома. Несмотря на то, что мы сейчас все каждый по домам, но у нас есть единственный праздник, который нас всех объединяет, сплочает. Это День Победы, и ничто нас, никакой коронавирус не сможет нас разъединить. Так что всех с праздником, всем здоровья крепкого, добра, удачи, любви, все, чтобы живы, здоровы были. Ну и в первую очередь, конечно, нашим ветеранам. Күйік ауылында сугыш башланган елны, ягъни 1941 елда 119 хуҗалык була. Һәм сугыш фаҗигасы һәр йортка кагыла. Авылдан 83 ир фронтка китә. Бар тик 37-се генә исән-сау әйләнеп кайта. Бүген авылда ветераннар калмаган инде. Иң мөһиме, аларның исемнәре онытылмый. Мәрмәр ташка уелып язылган. Үзебезнең Тимершык авыл җирлегендә шулай ук бик җиңүгә актив әзерлек эшләре елдан-ел бара. Бу нәрсәләрдә шагыла. Безнең менә 5 авыл бар. 5 авылда соңгы 4 ел эчендә 3нче обелискны торгыздык без менә. Безнең инде
Теміршықта искабелсік бар е, ансын 2017 жылда сүтіп, яңан түсідік. Һәм инде 2018 жылда Қызылмише ауылында яңа белсік түсідік. Анында біздің ішмекерлеріміз Вали Мухамедов Марсиловый, Вали Мухамедов Рафиловилар түсіп шықтылар. Оларға бик зор итеп рәхмәт. Біздің инде бүтән авылларда болғаш халық сұрый бит инде. Шушы халық мөрәҗәгатьләренә нигезләнеп эшчәнлек алып барабыз. Һәм менә ниһаять бүген 75 еллыкка багышлап без Киек авылында шушындай яңа мәхәббәт стил ачтык. Дөньяларга тынычлык телим. Барлык җиһанга инде саулык, сәламәтлек, алга таба да матур итеп эшләргә язсын. Стелла каршында 1 минут тындык. Илебез азатлыгын яклап, яу кырында мәңгегә ятып калган, илгә җиңү алып кайткан каһарман улларыбыз, лачын йөрәкле кызларыбыз хакына. Бу мизгелләрдә үткәннәр һәм бүгенге яңара. Киләчәктә тагын да якты, бәхетле көннәрдә яшисе килү теләге туа. Амин, шулай булсын. Татар икшермәсе һәм иске икшермә авыллары өчен быелгы 9 май җиңү бәйрәме аеруча истәлекле булды. Ике авылда да Бөек Ватан сугышында хәлак булган һәм яу кырыннан исән-сау кайтып вафат булган авылдашлар истәлегенә һәйкәлләр ачылды. Быел илебез бөек җиңүнең 75-нче язын каршылады. Илебез халкын ел сайын берләштерә. Күңелләрдә җиңүчеләр өчен горурлык уята торган бәйрәм бу. 9 май бөек җиңү бәйрәме көнендә татар икшермәсе һәм иске икшермә авылларында Бөек Ватан сугышында хәлак булган, шулай ук сугыштан исән-сау кайтып вафат булган авылдашларга һәйкәлләр ачылды. Саннар белән әйтсәк, татар икшермәсе авылында сугышта хәлак булган 100, тыныч тормышта вафат булган 51 кешенең исеме һәйкәлгә язылган. Әлеге авылда туып үскән Татарстан Республикасының төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе дәүләт автоном учреждениесе җитәкчесе Мәҗит Салихов һәм аның гаиләсе авыл өчен күп эшләр башкарды. Мәчет төзү, шишмә һәм аның тирә-юнен төзекләндерү, бөек җиңү көненә һәйкәл төзү, барысы да алар кеше белән эшләнә. Һәйкәл Обелиск авылының бик матур урынында эшләнгән. 3 ай дигәндә сафка баскан ул. Мәҗит Хаҗип улы өчен Бөек Ватан сугышында катнашкан фронтовик әтисе Хаҗип абый, тылда җиңүне якын айткан әнисе Мәүлика апа һәм башка авылдашларның якты истәлеге мәңгелек. Кешеләрнең балалары. Минем әтием сугышның беренче көненнән соңгы көненә кадәр сугышны узган. Ул 39 елны армиягә алынып, 41 елны кайтырга тиеш була. Сугыш башланып китә. Сугышның башыннан азагына кадәр узып, 46 елны кайта. Мирза Салихов, Хаҗип Мирза Салих була. Мин шуның 10-нчы балалары Мәҗит. Менә бу һәйкәл инде быел бит инде безнең бөек җиңүнең 75 еллыгы. Авылда инде ул күп эшләр эшләнде. Менә шушы 75 еллык һәр бүгенге көндә ветераннарыбыз инде безнең сугышта булган кешеләр берсе дә исән түгел авылда. Шуңа күрә сугышка китеп анда хәлак булып калган, сугыштан җиңү яулап кайткан авылдашларның исемнәрен мәңгеләштереп, менә авылыбызның уртасында иң күренеп торган җирдә менә шундый һәйкәл төзергә дигән теләк килде инде. Менә ул теләкне быел 75 еллыкка башкарып чыктык. Шуңа күрә әйтәсе килә инде менә авылдашлар, киләчәк буын, яшьләр, балалар шундый сугышлар булганын онытмасыннар. Шул сугышларда менә безнең яшь килешкенә китеп әйләнеп кайтмаган, җиңү яулап кайткан әтиләребез, балалар өчен аларның исемнәре һәр вакыт менә безнең күренгән җирдә булсын. Менә бу һәйкәлләрне саклап, яклап, үзебезнең үткәннәребезне, тарихларыбызны онытмыйча дөрес иттереп аңласыннар дигән теләк белән эшләнде менә бу эш. Иске икшермә авылыннан исә сугышта хәлак булучылар, хәбәрсез югалганнар 106 кеше, сугыштан соң вафат ветераннар 101 кеше. Аларның һәрберсенең исеме һәйкәлдә мәңгеләштерелгән. Иске икшермә авылында туып үскән, һәйкәлне төзеткән шәхси эшмәкәр Рашат Әҗәләев өчен һәйкәлне ачу зур горурлык, туган ягы белән бәйләүче өзелмәс җепте. Моны бик күп сайладылар, бик дизайнерлар карады. Монда үзебездә туганнар җыелып, монда авыл кешеләре җыелып, бөтенесе шул выборга килдек инде. Төрле вариантларны карадык, бүтән кешене төзегән карадык. Иң башта мәҗлес белән теге бер төрлене ясыйбыз дигәннән аннан соң нәрсә подумали, что ике төрле булсын. Татар икшермәсе һәм иске икшермә авылларында һәйкәлләрне ачуда Саба районы башлыгы Рәис Нургали улы Минныканов катнашты һәм авылларда шушы төбәк кешеләре тырышлыгы белән һәйкәлләр ачылуына бик югары бәяләде. Тыныч, имин тормышларда яшәү насыйп булсын иде дигән теләкне җиткерде. Менә дөрестән дә бүгенге көндә үзенең табышын безнең бит инде
бар мөселманлыкта 42 өлешен бүлеш дигән. Инде бу таләп куеп эшләнгән әйбер түгел, бу җегетләрнең үзләренең менә шушы Рашат Фәймуллы шушы авылдан чыккан һәм инде шушы Бөек Ватан сугышында үзебез якташлары, туганнары калган сугышта һәм инде безнең бит инде элеккеге язмаларда кемнәр үлеп калганнар гына. Инде кайтып хезмәт куеп сугышта булганнарны ул ташта язылмый иде. Инде менә безнең хәзер ахыргы эшләнә торган памятникларда алар аны күрсәтәләр бер ягында инде сугышта ятып калганнарны, икенчеләр инде сугыштан җиңеп кайтып зур хезмәтләрен куйганнарны бүгенге көндә вафатлар алар бөтенесе язмада. Иртә белән торабыз, үй җылы, газ бар, кранны ачабыз, суыбыз ага, аякка бутик кию юк, юлларыбыз Аллага шөкер, урамнарыбыз якты, эш урыннары эшлим дигән кешегә аның шөтү юк. Шуның өчен инде мондай 75 ел элек шушылай тормыш итербез дип әйтелгән булса, берсе шуны торган булмас. Бу авылда нәрсәдер эшләнә икән, теге авылда туз эшләнә. Теге авылда эшләнсә, бу авылда эшләнә. Алар көннәш белән шулай итеп, матур итеп, бөтен халыкны идәләп, инде ничек булса шул авылдагы кешеләрне эшләтеп, бергә менә шундый матур мизгилләр эшләп торалар. Киләчәктә дә аларга уңышлар һәм инде нинди хыяллары бар, авыл белән бергә хыяллары тормышка аша күрсен иде. Аларга чын күңелдән рәхмәт. Быелгы җиңү бәйрәме коронавирус таралу сәбәпле башка форматларда узды. Бердән булып, ширне җиңеп чыга алсак, алдагы елларда һәйкәлләргә килү насыйп булыр әле. Ни дисәк тә, илебез халкы өчен бу иң зур патриотик, тирән мәгънәле бәйрәмнәрнең берсе һәм ул шулай булып калачак та. Районыбызда чәчү эшләре тулы көченә бара. Игенчегә көннең һәр сәгате кадерле. Сабан культуралары чәчүнең 95%-ында башкарылган. Кукурузны бөртеккә игү 800 гектар мәйданда тулысынча тәмамланды. Бүгенге көндә кукурузны силоска чәчү башланды. Аны 4835 гектарда чәчү планлаштырыла. Хәзергә 2000 гектары эшләнгән. Безнең алдагы сюжет чәчүлек мәйданнарыннан әзерләнде. Һәр яңа ел узганын кабатламый, ел гына түгел, көннәр дә бер-берсеннән аерылып тора. Тәүлек әйләнәсе басу кырда тир түгүче игенчеләр моның шулай икәнлеген яхшы белә. Һава торышы уңай мөмкинлек биргәндә, аннан файдаланырга ашыгасы. Быелгы елда инде безнең иген культураларына игенчелеккә килгәндә ел үзенчәлек килде инде. Ел теге кар тизләре бетте, кар аз булу сәбәпле кыштан ук без инде язгы көрәшләренә иртән теге баштан ук алдан кирип китсәк тәген баранаваниларга барып көн салкын булып, җир җитешмәде. Астан дымланып ятты. Әле бүгенге көндә дәген менә бәрәңгеләрне утырта башлады хуҗалыклар. Аларның җирне эшкәрткәч кантарлы чыгара бүгенге көндә дәген. Шуңа карамастан да безнең агрегатлар көчле булу сәбәпле чәчү тиз алып бардык инде, тиз темпларда. Бүгенге көндә безнең 75%-та бөтен посевной майдан чәчелеп беткән кеш һәм зерновой кленга килгәндә, зерновой культуралар килгәндә 92% бүгенге көндә эш тәмамланган кеш инде. Район буенча исәпләгәндә 7500 гектар майданда көзге культуралар бар. Аларны тамырдан тукландыру, гербицидлар белән эшкәртү тамамланды. Бүгенге көндә менә әзерләнеп карбамид белән тукландырырга яңадан икенче листай подкормка һәм микроудобрениялар кертеп инде азимайларга тагын бер кат чыгарга торабыз. Шушы яңгырлар узып киткәч инде 2 көннән яңадан культураларга килгәндә инде безнең зерновой клен әйткәнчә почти чәчелеп беткән дәврдә инде бара. Шулай ук безнең кукурузы бөртеккә игү буенча 800 гектар майданда 100% чәчелде бүгенге көндә. Игенчеләребезнең эш күләмен басу майданнары белән исәпләргә мөмкин. Бу юлбат хуҗалыгының Мәртин бригадасында да шулай. Без килгәндә игенчеләр 185 гектарлы басуда кукуруз чәчә иде. Бу басуга килгәндә аның тарихы булайрак инде. Узган ел бу басуда тирән уздырылган 200-дән үк. Язга чыкканнан соң бunda дым капладык без. Һәм азотлашламадан машина кертилде бер ситнер янына һәм хәзер чәчкән вакытта бер ситнердан нитрамавска кертәбез 16 елны. Бу чәчкечнең шундый яхшы яклары бар инде ул. Бу аның җитештерүчәнлеге агрегатның тизлегеннән тора инде. Бу элекке агрегатларга караганда почти 2 тапкыр
жоғарырақ тезлік біле ери, 15 км қадар тезлік біле. Ұрлықларыны тегіз сала, ұрлықлар арасындағы мұна біз 20 сантиметрға келедік. Нақ точно 20 сантиметрға салып барайынды. Хам ұрлықларыны дымды сойға салып барайынды. Бұл шәшкішәрі ешен сауышлап тұрса, бек қанағат енді бұл. Хам тез арадым ұшушы пропашный ультураларны біз шәшіп біттірбіз деп ойлабыз енді. Мұндан бұл күкірізден башқа біздің әлі күнбаға шешесі бар. 200 гектар, ondan soң 40 суданский гибрид бар. Шушы шәшкіш белән шәшәргә исәпләп торабыз. Яңа техника белән тәэмин ителеш яхшы. Районга быел навигатор һәм датчиклар урнаштырылган, Ростельмашның 2 сиптергече кайтарылган. Игенче һәм шытсу хуҗалыкларында да яңа шәшүлек комплексы белән эшлиләр. Кукуруз шәшү эшендә 2 яңа агрегат кулланыла. Берсе Кун бренды булса, икенчесе Гаспардо әлеге басуга җәлеп ителгән. Исәпләү буенча ул 1 сәгатькә 8 гектар майданда эш башкара. Аны иярләүче Илнар Җиһаншинның бүген бу техникада беренче эш көне. Шушы КамАЗ тракторы белән bu şeşerge bek joylı agregat. Bütün нәрсе işte kompüterda. Bir niyeti kılsa dağın indi, sразу kompüterga kile и туктайбыз да стартабыз indi. Койсы 8 менә бу 8-8 шашкыш indi. Беренче тыгылса беренче тыгылды дип килә инде, сразу туктата инде компьютер. И төшеп менә шул тыгылганыңына стартабыз инде. Бик уңайлы. Эшләргә бик уңайлы. Уртак телне ничек таптыгыз? Уртак телне бик җайлы таптык инде. Эшләргә җайлы булгач була инде. Эш кызу темплар белән бара. Излексез орлык һәм ашлама белән тәэмин итеп тору иң мөһиме. Тизләтү өчен без манипулятор белән эшлибез инде ашламаны бушатуны. Кукуруз семеналарын инде алдан әзерләп торабыз, тиз-тиз генә капшыклардан бушатып җибәрәбез инде. 20 минутта заправка ясала инде, 20 минуттан артмый инде. Ана шушы основной эшне шәшү вакытында тоткарлык булмасын өчен менә заправка вакытын мөмкин кадәр киметергә тырышсак инде без. Семәне өчен Краснодарский 194 сорты кулланыла. Утыртуда кеше өчен компьютер үзе уйлый. Орлыклар арасындагы дистанцияның дөрестлеген генә тикшерәсе. Безнең технология буенча 1 метрга 5 штук төшергә тиешен 20-22 сантиметр, зернога игелгәндә инде 23 сантиметр. Бу инде моның силыска килгән, монда безнең шәшә торган сорт Краснодарский 194. Ул инде силыска бара торган. Бу әгәр дә куй итәсен икән, инде моның початок ясалганда, ниткәндә бер-берсенә мишә итеп, питание җитми торган була инде, и початокны җүнләп ясап бетерми торган була инде. Монда пропусклар булса да инде шәшми барган җирләрендә, тыгылган җирләрендә компьютерда инде кышкырта инде. Ул тракторист моны сразу белә дә инде. Шөпкә күнеп торган 20 сантиметрдан 20 сантиметрга. 20 сантиметрга төшереп барган инде, 20 шуңа килгән инде үзенә. Казон метрга җиде утыр килә инде. Бу инде гектарына где-то 25-23 килограмм шәшә торган була инде 1 гектарга семенән. Әлеге басуга газ 53 белән семәне ташып тору Рифнур Шамсидинов җаваплылыгында. Авыл хуҗалыгындагы һәр эшне 5 бармагы сыман белә ул. Егетләр иртәнге 3тән караңгы төшкәнче эшлиләр. Мәртин бригадасының 1585 гектар майданда сөрүлек җире бар. 425 гектарда арпа шәшелгән. Күп еллык үләннәр 510 гектарда. Аны ел саен 200 гектарга арттырырга тырышалар. Күрше басуда гына катнаш азык шәшелгән җирне тырмалау эшләре башкарыла. Районда якын көннәрдә бәрәңгене утыртып бетерү дә төп максат булып тора. Бәрәңге безнең планлаштырылган Тимершыкта, Мишәндә, Шутсуда планлаштырылган инде. Майданнары безнең район буенча 198 гектар, шуның 18 гектары КФХларда, бу Ибрагимов Әнисе 10 гектарында һәм Хузин Кабирдә 8 гектар, 18 гектар, калган 180 гектары Алсаба системасында шу хуҗалыкларда. Яңарыш заманында яшибез. Бу игенчелектә дә ныклап сизелә. Бүтән хуҗалыкларда да растворный узеллар булдыру куелган Минсехоз тарафыннан да 15 майга инде бу растворный узелларны инде әзерләп бетереп яталар. Бүгенге көндә безнең 7 растворный узел эшли, яңадан 4сен җибәргә торган. Бу растворный узелларның инде үзенчәлекле шул температураны инде суны киләү, качество буенча, катылыгы буенча һәм сорнос буенча инде теге приместер комларны яр булмасын өчен һәм шул температурасын киләү инде. Ул бит инде су безнең опрыскивание вакытында 15-20 градус җылы була тиеш су, катылыгы буенча килергә тиеш. Приборлар һәрбер хуҗалыкларга кайтып таратылды инде. Жесткосын катылыкны үлчәү һәм pH буенча приборлар һәрберсендә бар, һәрберсе үлчәп кертәләр. Бу инде растворный узел шушы суларны килеп, анда уже готовый раствор ясап, әзерләп чыгарыр өчен инде. Чөнки
шушыларны әзерләп чыкмаган чиракта, суның кондициясе килмәгәндә, шушы критерийларга безнең агуларның эшләве 30%-тан 50%-ка хәтле агуның эшләвен киметә. Шуңа күрә бу растворный узеллар булдырылды. Алар кара бушкаларда ясап әзерләнеп куелды хуҗалыкларда. Бөтен шулар белән эшләр. Техника сынатмасын, яңгырлар да вакытында явып, җирне дым белән туендырсын. Бу игенченең иң зур теләге. Тату гаилә, бәхетле гаилә ди халкыбыз. Ә нәрсә соң ул гаилә? Бер социолог аны җанга шифалы ял дигән, ә икенчесе психологик сыену урыны дип атаган. Гомерне ничек матур, мәгънәле үткәрергә дигән сораулар белән без байлар сабасында яшәүче Самариннар гаиләсенә мөрәҗәгать иттек. Бүген 15 май ил күләмендә гаилә көнен бәйрәм итә. Менә безнең туй карточкабыз. Гаилә туу шатлыгын раслап туручы туй фотосы һәр парлы йөрәкнең кадерле истәлеге. Самариннар өчендә шулай. Фирдәүс апа белән Казбек абый үткәннәренә сәяхәт итеп, хатирәләрен барлаганда шул бәхетле минутларын күңелләрендә яңарталар. Бу алымда бөтен тормыш инде безнең. Тормыш шуннан башлана. Казбек абый бирде менә башта. Менә сеңлемде бирде. Менә абый бирдем. Ул безнең әтидә эшләде. Әтидә эшләде, ул ПНКда мастер булып. Шуннан безгә килгән, ул әтигә булышырга. Белмәне күзәтеп йөргән инде, бу кыз эшли торган кыз икән, әйбәт кыз икән, дип мин вакытны Казанда эшлидер. Шулай итеп без анда йөреп киттек. Казанга да миңа килгән бирде ул, мин күбрәк үзем сабага кайттым, кайткач шырашадыр, ул вакытны эш күп иде, Казбекнең әтисе юк, бөтен тормыш үзенә, әнисе белән. Кич белән соң, без кич чыгып аргач, ул миңа чыгадыр. Эшен бетереп, сез тал чыгып. Шулай итеп без йөри торгач, көннән бер көнне мин сеңлемдә йөреп бардым инде ди. Әйдә ди, законлаштырыйк дип, әтидән килеп сорап, әти риза булды. Шулай итеп без 6 ноябрьгә сүз куешып, зурлап, үзебезчә зурлап инде, ул вакытны инде мондый мәҗлесләр юк иде, өйдә бик күңел итеп туй үткәрдек. Әти-әни фатихасы, шаһитләр, туганнар теләктәшлеге белән өр-яңа гаиләнең юлы башлана. Самариннар үзләренә җиңел тормыш сайламыйлар. Әзергә-бәзергә дә киреп утырмыйлар. Юклыктан барлыкны булдырырга теше тырнаклары белән ябышалар. Үзләре әйткәндәй, такыр басуга чыгып үй саларга тотыналар. Тормышларын ямьләндереп, кызлары туа. Бергә кара-каршы эшләдек инде. Иптәшем инде минем гомер буе колхозларда эшләде. ПМК 159-да бөтен колхозларда, фермаларда, шәткеләрдә сулар, газ, сулар, утлар, сулар кертеп, бөтен системаларны эшләп, шулай итеп эшләде. Мин үзем инде гел аны көтеп тордым. Ул атнага бер генә кайтадыр, шулай итеп әкренләп яши башлап, Аллага шөкер, икенче кызым туды. Шулай итеп яшәдек инде. Бу тормышта һәр гаиләнең үз яшәү серләре, үз кануннары. Аңа без яши төшенәбез. Авырлыгы артыннан җиңеллеге килә. Барысында сабырлык белән үткәрә белергә генә кирәк. Менә шушы урында Фирдәүс апа гаиләне саклауга үз шигәрен дә кертә. Тормышта төрле вакыт булды инде, гел сөешеп кенә тормадык. Әйткәшү дә була, әрләшү дә була, сөешү дә була. Беребезнең сүздән беребез чыкмадык инде. Минем девиз шундай иде, кеше ире белән гүләйтмим, үземнекен бирмим. Шулай итеп яшәдек инде без. Гаилә башлыгы Казбек абый районда бик хөрмәтле мөхтәрәм кеше. Аның турында кеше рәхмәтләренә кыйынып яшәүче дияргә дә тулы җирлек бар. Яшьлегендә Саба сельхозтехникасында, соңрак ПМК 109 оешмаларында алгы сафта хезмәт куя. Районны, авыл хуҗалыгын механикалаштыру буенча алны-ялны белми эшли. Авылларны сулы итү, колхозларда аппаратлар белән сау системасын киләү, тиресләрне кул көченнән башка түгү, булар Казбек абыйның турыдан-туры катнашы булган проектлар. Соңгы 20 елда исә ул газлаштыру системасында көч куя. Казанга караган Линда төзелеш компаниясының Сабадагы участок мастеры. Фирдәүс апа да биредә үк документ эшләре белән җаваплы хезмәткәр. Алар икесе дә бу тармакка лайыклы ялга чыккач киләләр. Алай теге бик үземне күрсәтеп мактанып йөргә яратмадым инде мин. Эшләдек дияргә кирәк.
Казбек абый 9 майда 75 яшьлеген билгеләп үтә. Ә Фирдәүс апа 70 яшын каршылаган көннәрдә яши. Быелгы туган көннәрен алар эштән туктаган еллары итеп тә истә калдырырлар әле. Шушы матур яңа өйдә бер-беребезнең кадерен белеп тә яшисе килә бит ди алар. Узак эшләдек, күп эшләдек. Команда чакыралар, инде яйдыра кирәк. Булганның рәхәтен күреп, бәрәкәтен күреп булган акчаны пенсионалда ашка биреп торалар. Җитә. Саулык, сәламәтлек булсын. Тигезлектән айырмасын кайталар, саулык кирәк. Саулык булса бар да була. Менә Аллага шөкер, тормыш иптәшем бик уңайлы ни булып чыкты. Без аның белән киңәшеп, бер-беребезнең сүзеннән бер кайчан да чыкмадык инде. Һәрбер эшне киңәшеп эшләдек бергә. Ике кыз үстердек. Аларның белемнәре югары белем алдылар инде. Шулай итеп менә хәзер очрашып, алар белән күрешеп, әйбәт кенә ятабыз инде тормыш курып, эшләп. Гаиләдә һәркем үз урынында булырга тиеш. Син баш, мин муен дип утырулар инде үткән заманда калды. Икен бергә җигелеп тартканы гына җимешләрен биреп куандыра. Самариннар гаиләсендә ир дә, хатын да бер-берсеннән уңа. Бәхет шушы түгелмени? Менә бүген шул хакта әйткәндә күзләрендә бәхет яшьләре дә тәгәрәде аларның. Казбек инде өмір буе эшләгән кеше, ташында чыгарган, балчыгында актарган, bütün işini, bütün яктан ут та кертә, су да кертә, газ да кертә. В общем, минем мужик идеальный дип әйтә алам. Тормышта ир-атның эш белүе, кулына эш килүе дә бик мөһим гаиләдә. Бик кирәк кешегә, бер кайчан ул кешегә ялынып бармадык. Ул сүздән дә, дөрестән дә кеше эшләгәнне яратмады да. Үз эшләгәннән. Һәр нәрсәне, менә шушы өйне бөтенесен ул үз эшләп чыкты дип әйтергә була. Sularını, gazlarını, kubisini öz işledi. İşiklerini, terezlerini başında öz işledi. Benim iптәшім, мен зарналмыйм аннан, Аллага шөкер. Мен ердән бик уңдым. Ир кеше баш булырга кирәктер. Хатын сүзен тыңларга кирәк. Хатын кыз сүзен өстен итү Казбек абыйга бала чакта сеңгән. Әнисе аңа нигезне бетермә диеп әманәт әйтеп калдыра. Шул васиятны үтәп, ул бу йортны сала. Балачак хатирәсе төп йортта ишек алдында тора. Әниле елларым хатирәсе дип Казбек абыйның аны сүтәргә кулы бармый. Минем әни мәрхүм миңа әйтеп китте, Асил. Нигезне ташлама улым, югалтма. Дип шуның сүзеннән чыгасы килмәде инде. Барбер дә тегендә менә өйләнешкәч айырым турга туры килде, аның үзенең сәбәпләре бар инде. Күчәргә айырым салырга барбер төп нигез сагындырып, төп нигезгә кайтасы килеп, төп нигезне ташлыйсы килмәде инде. Гаилә учагы дөрләп янсын өчен нишләргә кирәк дигән сорауга да үз җавабы бар бу гаиләнең. Яши тормыш барысында үз урынына куя бит. Гаиләне саклап калу өчен иң беренче әйтәсем килә, ир кеше булгач, ир кеше булырга кирәк. Эшләгән хезмәт хакын еңне бергә сөйләшеп, кая кирәк бергә киңәшеп тотып, балаларны әйбәтләп үстереп, аларны карап, менә шулай дип аңлыйм мин. Теләсә ничек йөрмәскә кирәк инде. Татулыктыр инде, бердәм булу. Birden bu ortak türlü alıp yaşu, bir fikirle kilo. Mehabbet. Mehabbet. Şimdi ikinci orunda sonra yaşay başlangıç. Ansıda gerek değil, mehabbetsiz bulmayın. Yaratmazsan durmazsa yeminle kırıcılıyor. Yaratkanmandır. Yaratmazsan bağların da olmamaları yemişlerimde. Mehabbet yemişleri iki kızları İlmira hem Aline bugün ikisi de turmuşlu hem işli. Балалар үстерәләр. Бу йортта яшь кунак, шалтыратмый калган көннәре юк. Шулай күңеллеген әйтеп яшәп ятабыз инде. Таң аткач торабыз да, башта менә шушы нигә карыйбыз? Балаларга Аллага шөкер. Искә алып бөтенесен. Иң зур байлыгыбыз, балаларыбыз, ырыкларыбыз. Шуларда шатланышып, бу итеп яшәбез.
Сағынып күтіп тұрабыз аларына? Келіп, сағынып күтіп тұрабыз. Осы біздің түпшегіміз, нәфісіміз. Бүтімізге бик тансық. Ұлы қыздарымызға дағын бик тансық. Эльмира апасына дағын бик ярата. Зур апалар, зур абайлар деп, олар белән мәш килеп яшәп атабыз. Фирдәвес апаның яраткан шөгыле гөлләр үстерү. Ул аларның идәндә, дәүләренә дә, тәрәз төбендә нәниләренә дә бердәй өстенлек бирә. Миләүшә гөлләренең 100 төрлесен күрдек бирде. Иң яраткан гөлләрем фиалкалар бик яратам. Иртә белән торгач, иң башта шулар белән сөйләшәм. Ни хәбәрегез бар дип, алар миңа көне буена энергия бирәләр. Шәй табынында гөрләшеп, кара-каршы утырып сөйләшүләр гаиләне тагын да якынайтучы бәхетле мизгелләр. Аларның йөрәкләре бу минутларны санамый тибәләр. Саннар да, сүзләр дә артык. Мәңгелек дигән төшенчә генә бар. Шулай итеп, икебезгә балалар белән озак итеп яшәргә язсын, еллар тыныч булсын. Амин. Сугышлар чыкмасын, шу афатлар бетсен. Һәр беребезгә шулай итеп тату итеп озак гомер итәрбез. Бакча Самариннарның яраткан шөгыле. Яңа нигездә бу гүзәллек патшалыгын шушы дәрәҗәгә җиткерер өчен ай-яй күп көч куярга туры килә аларга. Тынгысыз җаннар һаман да туктарга уйламыйлар. Агачларын да, чәчәклекләрен дә, түтәлләрен дә арттырып кына торалар. Теплицаларында инде шын җәй. Табигатьтә дә җәй килгәнен көтеп, йөрәкләре ярсып тибә. Ике йөрәк менә шулай бер сулышта яшәгәндә, өй эчендә дә, өй тирәсе тышта да гөлләр шаулап чәчәк ата шул. Башкача була да алмый. Аларга Фирдәвес һәм Казбек Самариннарның гаилә җылысы яшәү көче бирә. Бу матурлык кочагында якты күңелле, матур парлар, кадерле әти-әни яши. 18 май илебездә музейлар көне буларак билгеләп үтелә. Дөрес, быел музей хезмәткәрләре үзләренең бәйрәмнәрен башкачарак каршы алалар. Коронавирус инфекциясе таралуны кисәтү максатыннан әлегә музей ишекләре ябык. Бәйрәм көн тәэсирләре турында Гөлшат Галәкбарова сөйли. Саба туган якны өйрәнү музеена 1983 елда нигез салынган. Музей оешуның башында исә тарихчы якташыбыз Рәйсә Сиражиева тора. Музейда бүгенге көндә 3000 артык экспонат бар. Борынгы мамонт эшләреннән алып, хәзерге заман тарихында биредә урын алган. Борынгы татар көнкүреше, Бөек Ватан сугышы, безнең җирлектә табылган һәр экспонатның үз тарихы бар. Мәсәлән, борынгы мамонт сөякләре белән һәр музейда мактана алмый. Бигрәк тә балалар өчен кызыклы һәм җәлеп итә торган алар. Музей хезмәткәрләре ел дәвамында 3000 артык кешегә хезмәт күрсәтсәләр, быелгы пандемия шартларында эшчәнлекләрен онлайн форматта дәвам итәләр. Музей директоры Венера Сәетова әйтүенчә, онлайн форматта эшләүнең үз үзенчәлекләре бар. Бик кызыклы тоелган материал Instagram кулланучысына бөтенләй ят һәм кызыксыз тоелырга мөмкин. Саба туган якны өйрәнү музее илдә үз изоляция режимы кертелгәч, Instagram шелтәрендә көн саен диярлек тарихи материалларны куеп барды. Һәрберсенең үз тарихы бар. Һәрберсенә менә кызыклы экспонатлар дип сорыйлар. Аның кайсысының тарихына эченә кирсәң, һәрберсе кызык. Әйтеп булмый менә монсы кызык түгел дип. Бүген сезгә кызыклы булган информация иртәгә икенче кешегә кызыклысыз булырга может. Инде ул шәхси әйберләр күбрәк, аларның тарихлары да байрак була бит инде, кемнәр биргән, ничек биргән, кайдан алынган, аларны инде шундый кызыксынып карыйлар инде. Онлайн форматта булганда ким дигәндә без көненә 3 тематикага информация биреп бардык. Менә көненә шуңа күрә инде тапкырлап чыгарсак, без инде изоляция вакытында күпме булдык, әле без менә туктатмыйбыз, көндәлек эшлибез. Бу формат бик кызык булды. Без бүтән музейлар белән дә инде элемтәдә торабыз. Алар инде чынлап та кызыксынып карадылар. Бер-беребездән инде опыт дигән нәрсә бар бит инде име. Шуларны алып инде көненә 3 тапкырларга кирәк аны өчен күпме тордык име изоляциядә. Информация biz инде әйдә бүген моны кертәбез, әйдә иртәгә моны кертәбез дип түгел, план буенча нигезендә эшләдек. Менә мәдәният бүлегенә без план бирәбез атналык, һәм шул план буенча менә ничек кертергә тиеш, без аны шулай кертәбез информацияны.
Бүгінге музей заллары буш. Музей хезмәткәрләре исә 18 май музейлар көне датасына туры китереп, Саба туган якны өйрәнү музее, Сатыштагы мәдрәсә музее, Саба урман хуҗалыгы тарихи музейлары турында презентациялар әзерлиләр. Алар белән Саба туган якны өйрәнү музееның Instagram шелтәрендәге битендә танышырга мөмкин булачак. Илебездә шул исәптән Саба районында да төрле юнәлештәге музейлар эшләп килә һәм аларның кайсына керсәң дә үткәнебез белән очрашасың. Гомерләре моңлы бер җыр иде. Сүзебез районыбызның күренекле шагыйре. Яратам мин сине җирем, тургаем, ана сүзе китаплары һәм 10 меңнән артык шигырь, җыр текстлары авторы, җәмәгать эшлеклесе, якташыбыз Зөфәр Гәрәй улы Шәйхетдинов турында. 2015 елның 29 гыйнварында 75 яшендә аның йөрәге тибүдән туктады. 13 майда аның тууына 80 яшь тулды. 2015 елда җәй көне район мәдәният йортында шагыйрьне искә алу кичәсе үткәрелгән иде. Анда күренекле татар галимнәре катнашып, Зөфәр Гәрәевичнең иҗаты, тормышы, хатирәләре турында истәлекләрен яңарттылар. Шул вакыттагы искә алу кичәсен бүген кабатлап күрсәтәбез. Рухына дуга булып барсын. Мәхәббәт гәүдәле, яхшы тембрлы, затлы моңлы тавышлы, чын мәгънәсендә шибәр кеше. Тышкы кыяфәте белән генә түгел, эчке мөхите белән дә матур кеше. Зөфәр ага Шәйхетдиновны искә алу кичәсе әнә шулай язмада аны хәтердә яңарту белән башланды. Үзенең туган төбәге өчен куйган хезмәте, районның әдәби тормышын баетучы тиңсез иҗаты белән ул әнә шулай матур булып якыннарының, дус туганнарының, якташларының, иҗатташ дусларының күңелендә саклана. Тормышчан, уйланырга мәҗбүр итүче шигырьләре бер генә шигырен укыган кешенең дә күңелен куптарырга сәләтле аның. Аны яраттылар, яраталар һәм яратачаклар. Иҗат өчен генә түгел, самими, гади, тыйнак кеше булган өчен. Шагыйрьне искә алу кичәсенә аны хөрмәт иткән һәркем килде. Тормыш иптәше, балалары, оныклары, бергә укыган дуслары, мәдәният хезмәткәрләре, иҗатын яратучылар, район җитәкчеләре. Алар һәркайсы Зөфәр ага турында булган хатирәләре белән уртаклашты. Үзенең бөтен гомерен халкыбызга хезмәт итүдә, аңа булышуда, ярдәм итүдә янып киеп йөргән шәхес бу. Зөфәр Гәрәевич турында әлбәттә мин бик күп, бик озак итеп сөйли алыр идем, чөнки 87 елны район партия комитетына оештыру бүлеге булып эшкә килгәннән соң, аның белән иң торып эшләргә туры килде. Хәсән ага Туфан сүзләре дип беләм. Әгәр миннән хәбәр китерсәләр, ул юк инде үлгән дисәләр, сине шаннадагы мондый сүзне дуслар әйтмәс якын күрсәләр. Менә Рөстәм дә бу кеше үзе китсә дә, аның шигырьләре, аның җырлары район халкына күрсәткән игелеге, эшләре безнең арабызда яши һәм без аны истә шулай тотарбыз. Зөфәр Шәйхетдинов тумышы белән Килдебәк авылыннан урта мәктәпне Сабада тәмамлый. Аннары Казан дәүләт университетында белем ала. Яшь белгеч Теләче урта мәктәбенә директор ярдәмчесе булып кайта. Җирле радиода тапшырулар алып бара. Армия сафларында хезмәт итә. 1965 елда ВКСМның Саба райкомының беренче секретаре итеп сайлана. Хөкүмәт эше белән кайнауына да карамастан ул иҗатын ташламый. Тормыш иптәше Физия ханым аның турында көненә 2-3 шигырь язмаса күңеле булмый иде ди. Алар Зөфәр абый белән 52 ел тату гомер кичерәләр. Булачак хатыны белән шагыйрь Пермь өлкәсенең Барда районы Карман авылына педагогик практик үтәргә килгәч таныша. Шуннан соң инде алар бер дә аерылышмыйлар. Бер кыз, бер улга гомер бирәләр. Хәзер инде онык-онык чаклары үсеп килә. Физиясенә багышлап Зөфәр абый 100гә якын шигырь иҗат итә. Бар канатын Физия апа бик юксына. Тукайның бер шигырендә үзеңнең кем икәнеңне беләсең килсә, үлеп кара дигән.
Min Züfer'nin şın jildігінде кеше көңілді, яқшы көңілді, кең көңілді, ғади екенін біліп yaşadım 52 yıl бойына. Өлгеннен соң аның шыннан да халық арасында абыройлы, халық арасында яратқан, халық арасында кішіге buluşқан, халық арасында бик қадірлі кіші екеніне тағын бір мәртебе инандым. Bu 52 yıl дәуірінде біз бик бақытлы yaşadık. Қарманда, бір өлкесі барда райыны Қарманда ашырашып, Саба жерлігіне келгеннен башлап, мен өзімні туған яғымдағы кебі хис еттім. Туғандар білен, достары білен бірге yaşadık. Мәктәпкә Аликовада бик бет булды. Зөфәр тормышның шыннан да өзінің шиғырында кебек Min zarlanmayım turmuş ağrı deyip, ağrıdır mı? Bilmeyim ülşeğin. Min turmuşunu ağırlığı tügül, güzelliği bilen ülşedim. Şundan da turmuşunun güzelliği bilen ülşep, matur etip yaşadı. Güç taptı. Kaşakta sızlanıp yatta tünlerim, sikirip tura da bibliotekaga girip gide özünün orununa. Tuqtalim benim yazıp koyayım. Ana kaşakta Tuqtalı tünne bik matur sözler kelgen yazıp koymadım. Untulgan indi dip bir şeyler yazdı, ülgençi yazdı. Нәүрүз фольклор ансамблі башқаруында «Ғаилә гимны» дип аталған бу җырның авторы да Зөфәр Шәйхетдинов. Ул ансамбльнең алыштыргысы солисты, шын сәхнә кешесе була. Бүгенге көндә ансамбльдә аның киң диапазонлы тавышының юклыгы сиздерә ди Рәйсә Имамиева да. Зөфәргә рәйш ул бик матур җырлыйдыр. Аларны рәссам дип тә әйттеләр. Мин художник буларак аның рәсемен күргәнем булмады, бәлки аларны ясап та ятмагандыр. Сәләте бар инде андыйга да. Гармонда да уйныйдыр юлыймы. Менә аның шул хәтле әйбәт тавышы. Без аны сагынабыз, көн сайын истә тотабыз. Мин әдәбият буенча, тарих буенча нинди сорауларым булса да аңа шалтыратадыр. Инде шуннан белешәм, бик зур мәгълүматлы кеше ул. Урынлы җәннәттә булсын. Зөфәр Шәйхетдинов буыны татар әдәбиятына талантлы шәхесләр биргән чор. Хәзерге көндә Казан Федераль университеты профессоры Хатип Миннегулов, Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташ, аның университетта бергә укыган төркемдәшләре, каләмдәшләре, якын дуслары. Шагыйрьне искә алу кичәсендә алар да үзләренең хатирәләре белән уртаклашты. Татарстан язучылар берлеге рәисе Рафис Корбан үз чиратында шигырьләрен туплап, китап чыгарырга вәгъдә бирде. Инде мин аның белән моннан 66 ел элек танышкан идем. Biz onun bilen birge üniversite okuduk. Ondan sonra aralaşıp durduk. Min Züfer'ini hürmet edeydim. Ul ona layıklı kişi. Züfer edebiyatını yarataydı. Edebiyatını yarattı, ul başkalarını okuy, onlar hakkında fikirlerini eyte. Hem ondan Züfer özü bik eybet şair. Mene onun bir tinaklık buldu. Yazgan eybirini bastırmış şekilde. Baranın qaybır kitapların, iler min indi aşılanan, min eytem Züfer, niler nikalarını bastırmışsın şuşunda, zikirge kerek, onu xatibansına bitin, mene tinaklık deyip eytiriydim. Ondan Züfer'in tağın bir yak sıfatı ul da bulsa ne? Jır. Jır, oynap indi ol meclislerini kurki, onun bile mene zor zallarda, hazırında çıkışlar yasagan buldu. Züfer'ini tilese koyurtuluk. Hem ondan bir tağın bir yak Züfer, indi üniversitesini bitirgenden son ol jitekşişlerde, Komsomol komitine rayonda, ondan sonra indi Sabah rayonunun komitine ikinci sekreter bulup, hem şuşunday vakitte men onun bilen bir-iki yılışında oturganim, onu bir hürmet iteler idi. Hem şu vakitte da ol tegi partiyi deyip aşılanalar, kızıl deyip eyteler. Züfer şuşunday vakitte da kızıllanıp gitmedi. Özünün tuğan tiline, edebiyatına, özünün halkına, milliliğine tuğurluklu kaldı. Züfer aramızdan gitse de ol mene biz bilgen kişi bularak da, şair bularak da, jırşı bularak da, tatar balası bularak da ol bizning ko'nglimizda. Min şair bularak birlikte Züfer bilen bizni ortaklaştıran bir şiir, jır hem gümmen kişinin eybet huluku, aşık görkem yüzü, kişinin söyleşuğu, onun yangrap durgan, güldürüp duran matur tavışı, hiç güzelliğine gitmenin söylevleri, jırlauları, şiir okuları degen şekilde bir köp iştiraşlarda, edebiyat kişilerinde, son çakta da biz birge bulduk, rayonlarga çıktık. Züfer
гомумән бик сирәк очрый торган кешеләрнең берсе иде, талантлы ягыннан. Чөнки җыр белән дә, шигърияттә дә, җитәкче урыннарда эшләүдә ул бик сирәк кешеләргә бирелә. Ул шуларны сыйдыра алды. Һәм шул вакытта бала шикелле саф күңел белән, кешеләрне ярату белән аерылып тора иде. Һәм ахырына кадәр шулай яшәде ул. Аның китабын әлбәттә бастырырга кирәк. Biz әлбәттә Зөфәрне, группадашыбызны, замандашыбызны, ул 40-нчы елгы иде, мин 41-нче мәсәлән, Хатип 30-нчы елгы бер чордашлар бит ниләр, күңелдә һәр вакыт саклаячакбыз һәм ахыргача бергә барачакбыз. Милли юлда да шулай бергә булачакбыз. 67-нче елда бер төркем яшь язучылар, алар әле ул чагында комсомол яшеннән чыкмаган. Менә Зөфәр абый үзе бит инде ул 40-нчы елгы һәм 67-нче елда бер төркем яшь язучыларның китаплары чыккан булган. Менә ул китап беренче Карлагачлар һәм менә шушындый 20-нә битлек китаплар алар. Һәм шул шагыйрьләр арасында өметле яшь шагыйрьләрнең берсе булган Зөфәр Шәйхетдинов. Кызганычка каршы ул әдәбият юлына китмәгән, партия, комсомол эшенә багышлаган үзенең гомерен. Ләкин халык белән эшләгән вакытта аның шагыйрьлеге, аның теге нечкә күңеллеге, кешеләр белән мөгамәләсенең шул ачык булуы, аның эшендә, хезмәтендә ярдәм иткәндер дип уйлыйм мин. Аны һәр вакыт менә Саба ягында зурлап искә алалар, безнең шагыйребез иде дип искә алалар. Менә аның әле үзе исән чагында чыккандыр дип уйлыйм мин бу китапны. Ул ләкин кызганычка каршы бик талантлы, бик менә аңа зур өметләр баглап, менә шушы китап чыгарган булганнар, бик талантлы шагыйрь буласы булган. Кызганыч, менә аның тормыш иптәше белән сөйләштек без китабын чыгару турында. Без Алла бирсә, менә аның шушы шактый дәфтәрләре калган, шулардан сайлап алып китабын чыгарырбыз дип мин шәхсән үзем ул китапны чыгаруда катнашырга тиешмен, шандырып калам мин. Сәхнәдән сүзләр сүзгә, җырлар җырга ялганды. Аларның барысы да шагыйрьнең якты истәлегенә багышланды. Соңгы елларда араларын туганлык җипләре белән бәйләгән җырчы Татарстанның халык артисты Рөстәм Маликов та үзенең кичерешләрен җыр аша җиткерде. Зөфәр Шәйхетдинов каләм тибрәтүче, иҗат юлына китүчеләргә туры юл күрсәтүче дә. Радиода тапшырулар алып барган кеше буларак, хәзерге көндә Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәковага җирле радиода эшләү юнәлешен биргән кеше. Бу хакта Әлфия Мөбәрәкова үзе дә хәтерендә яңартты һәм аның юлының дәвамчылары булырга сүз бирде. Зөфәр абый минем өчен барбер дөньялыктан китмәде. Мин аны яраттым, хөрмәт иттем һәм аларның гаиләсенә карап, аларның затлылыгына, булганлыгына, мәрхәмәтле кешеләре булуы хакында алга таба да әле сөйләргә җыенам. Хөрмәтле Физия апа, мин сезне бик яратам. Яшик әле бергә, Зөфәр абый әйткәнчә. Без Зөфәр абыйның матур эшләрен алга таба радио тыңлаучыларыбызга һәм телевизор караучыларыбызга һәм халкыбызга дәвам итүчеләр булыйк. Шамирның гомере моңлы бер җыр кебек. Үзенең шигырьләре, җырлары бу тормышта калдырган изе белән балалары, аның чыкларында, укучыларында, иҗатын яратучылар күңелендә ул һаман да яши. Урыны җәннәттә булсын. Бу бүгенгә сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Янәдән барыгызны да бүгенге матур бәйрәм халыкара гаилә көне белән котлыйбыз. Һәр гаиләдә бәхет, мәхәббәт, татулык тантана итсен. Сабыйлар тусын. Гаиләләрдә нәсел җибе, буыннар чылбыры дәвамлы булсын. Сау булыгыз. 1945 елның 9 майы җиңү көне һәркем өчен көтелгән улуг бәйрәм була. Аның белән рухланган халык яңа дәрт көч белән районны, хуҗалыкны торгызу эшенә керешә. Бу елларда, ягъни 1947 елга хәтле райкомның беренче секретары булып Сабир Шакиров эшли. Аны нык куллы, энергияле, эш өчен янып йөрүче кеше Заман Кәрәмов алыштыра.
Ул 1947 елдан 52 елга хәтле беренче райком председателе булып эшли. 52-56 елларда аны Шейхулла Файзулла улы Файзуллин алыштыра. Аннан соң 2 елдан артык районыбыз белән Вәли Минхаҗ улы Минхаҗев идарә итә. 1958 елда райком секретары вазифасына Фарук Садыков алына. Бу елларда эшләгән җитәкчеләргә сугыштан соңгы җимерекләрне торгызырга, хуҗалык икътисадын, җитештерүчәнлекне арттыруда, материаль техник базаны яңартуда күп көч түгәргә туры килә. Шунсын да әйтү урынлы булыр. 1947-50 елларда бөртекләрнең уңышы 1 гектардан 5-6-7 центнердан артмый. Димәк ки, туфрак эшкәртү, минераль ашламалар кайтарту юнәлешендә шактый эшләргә туры килә. 1949 елда районга бер дәнә үзйөрешле С4 комбайны кайта. Аны Сабак колхозы басуында Нәҗип Нурмиев эшләтә. Авыл хуҗалыгын механикалаштыру зур адымнар белән барганда, районыбыз икътисадында мөһим роль уйнаучы урман хуҗалыгында хезмәт ат көче белән башкарыла. 1946-52 елларда хуҗалыкларга ат белән урман ташу буенча зур планнар җиткерелә. Леспромхоз механикалаштырылгач, колхозлар бу эштән котылалар. Ватан сугышы, мәдәният һәм мәгариф үсешенә дә зур тоткарлык ясый. Сугыш елларында һәм аннан соңгы 1нче елларда урта мәктәптә югары класслар булмый. Саба урта мәктәбе 1948 елда гына 4 укучыга аттестат тапшыра. Бу елларда зур төзелешләр дә башлана. Мәсәлән, 1948 елда май заводына нигез салына. Әлбәттә, халыкның яшәү шартлары, тору урыннары турында уйлауда көнүзәк мәсьәләгә әйләнә. Һәм 1959 елда коммуналь йортлар салына башлый. Сугыштан соңгы елларда Саба районы хуҗалыкларының үзара ярышып эшли башлаулары турында ул чактагы үз гәзитебез колхоз байрагыннан укып белергә була. Хуҗалыкларның икътисады күтәрелә, анда эшләүчеләрнең тормышлары яхшыра, яңа хезмәт урыннары булдырыла. Яшьләр белемгә, техникага омтыла, авылларда мәдәният үсә.